Bugün saat 7'de güne, şuna göre vakit zayağa uzmasın deyip, eğlenip Baytırga buldan üfü oranların şehir havasını solap, eğlene direyini öğrenip alırga. Student bulunun öz faydası var. Bilet 50 сом тұра. Міне қазір сонап қарағыз, транспорт автобуста келу 20 сомға шықты меңа. Билет 50 сом. Экономиялыбыз ничек болдыра алабыз, чөнки кризис аңлайсыз, артты. Шуңа күрә менә шулай арзанлы, ләкин бик күңелле уздырабыз вакытны. Әлегә мин менә балыклар булган залга кирдем, карап йөрим кошлар. Әммә безнең иң яраткан халык өчен борчылучы, халык өчен дөрес, гадел законнар чыгаручы партия безнең символы. Бәлки әлеге партияның менә монда булырга тиештер символы. Сезнең мәктәптә укыганда балачакта Кайым Насырның Әбүгалисина әсәрен укыганыгыз бардыр. Анда бер вакытны безнең Әбүгалисина мәгәрәгә тау куышына керә, менә мин нәкъ тә шулай күз алдына китерә идем әлеге. Агач ботагы ашый, олы мәгезле пышый. Кыш көне кар өстендә аңа ял итү ошый. Куе урман эчендә бер ялгызың йөрмәди, үткен тырнак сөрәүсен агач буйлап үрмәли. Дуңгыз гына булса да, гайрәте ташып тора. Азык эзләгән чакта борын белән җир яра. Ялак яуга чыга, төн пәрдәсе ятуга. Агач башына кача, сызылып таң атуга. Яхшы ишетә күрә, исне дә бик тиз сизә. Улап ауга чакыра, төнге урманны гизә. Куаклар арасыннан куркып кына чыга да, кинәт сикерә, шаба һәм күздән дә югала. Иптәшләр, сез әле генә Ленар Шәйх авторлыгындагы безнең серле урманда исемле шигырьләр циклын тыңладыгыз. Аны укыганда Башкортстан Милли музее экспонатлары кулланылды. Башкорт нәрсәсе була ала дигәнгә күпләрегез балы диячәксез. Менә шушы залда башкорт балы табу алымнарын, аның тарихын, традицияләрен күрсәткәннәр. Сез белә идегезме, менә еш кына тарихи фильмнар ясаганда нидер зур корылмаларны, кирмәннәрне макет рәвешендә генә ясыйлар икән. Менә шушы макет якындан төшергәч, макросъемка белән музейларда егетләрне, ир-атларны җәлеп итә торган бер пычак булырга тиеш. Ул пычмакта күрсәтелә төрле кораллар, кылычлардыр, мушкетлардыр. Һәм менә шушындый матур күркәм күренештә бар. Кинотеатрларда 3D дигән төшенчәгә без күптән түгел ияләнеп киттек. Ә менә чын 3D, экспозиция 3D-се менә шушындый булырга тиеш дип саныйм мин. Бик матур, бик күркәм. Монда берәү ята да бугай әле. Кинотеатрларда 3D дигән төшенчәгә без күптән түгел ияләнеп киттек. Ә менә чын 3D, экспозиция 3D-се менә шушындый булырга тиеш дип саныйм мин. Бик матур, бик күркәм. Монда берәү ята да бугай әле. Чираттагы 3D экспозиция язуга ышансак, биредә Петр III Пугачев манифестын игълан иткәнне сүрәтләгәннәр. Монда безнең халык әмма бу салават юлай. Чыктым музейдан, барлык залларны карап бетерә алмадым. 3нче залга гомумән менеп җитмәдем. Чөнки вакыт шавасы бар, концертка, репетицияга, бәлки әле иртәгә килермен. Үзегез беләсез, 50 сум гына билет бәясе. Яшьләр, бу бик талантлы егетләр. Айдар Рөстәм, фамилиясе ничек? Гобайдуллиннар. Бу егетләрне мин арчада күргән идем, бик талантлы егетләр. Кайсы Айдар, кайсы Рөстәм? Әйтмәгез. Белеп язсагыз, сезгә 5 куям.